Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Рабби яссир ва ла туассир, Рабби тәмбил хайр. Димәк, икенде намазын алсак, икенде намазында 4 рәкәгать фарыз. Өйлә намазында 4 һәм 2 рәкәгать. Сөннәткә кушыла 4 фарыз. Иртәнге намазда 2 сөннәт, 2 фарыз. Ахшамда 3 фарыз, 2 сөннәт. Ястүдә 4 фарыз, 2 сөннәт, 3 ваҗиб. Икенде намазыннан алда 4 сөннәт бар. Бу атала гарәп телендә гайри муаккәдә. Ягъни пәйгамбәребезнең сирәк укылган намаз атала гайри муаккәдә. Ул намаз бар, сирәк укыган гайри муаккәдә. Бу намазны пәйгамбәрбез сирәк укыды, шуңа сирәк укылган намазлар аның атала гайри муаккәдә. Шуның өчен бу мәсьәләне кем үзенең күкрәгенә кулын куеп әйтә, мин мөселман дип, ул аны укырга тиеш. Чөнки ул аны белмәсә, диндә савап урынына гөнаһ алырга да мөмкин. Шуның өчен искә алыгыз, бигрәк тә бу тахиятул мәсҗид намазын инде күпме сөйлибез. Шуның өчен кемгә керә, шуңа керә инде. Моны сез ни өчендер искә алмыйсыз. Русча әйткәндә, рискованные люди. Намаз укырга ярый зенитка кадәр, ләкин бик шул кадәр теләк булса, иртәрәк килеп укыгыз, 11-дә, пожалуйста, 12 яртыда. Соңа килдегез икән, укымагыз, не укыйсыз ул намазны? Это же риск, рискованный намаз, если ул булса зенит вакытында. Шуның өчен укырга мәҗбүри кирәк. Пәйгамбәр нәрсә әйтте? Укырга ләхеткә кадәр. Шуның өчен әгәр кеше белмәсә, нәрсә ул гайри муәккәдә. Гарәпчә белмидер, ләкин татарча, башкортча белергә мөмкинчелеге бар. Гайри муәккәдә дигән сүз сирәк кылынган эш, сирәк кылынган. Мәсәлән, күп таралган, киң таралган тәһарәт алган вакытта шулай сыпыру. Моны пәйгамбәр сирәк эшләде. Әгәр кеше аны көн дә эшли икән, димәк ки, ул сөннәтне бозган дип санала. Чөнки пәйгамбәр көн дә эшләмәде бит. Башка кеше көн дә эшли аламыни? Ләкин бер кеше әйтсә, ә не соң китапта шулай язалар? То есть миндә гаеп түгел, кемдә гаеп, әй бит китапта гаеп. Китапны язалар беренче сыйныф кешесенә, беренче сыйныф баласына. Беренче сыйныфта, әлбәттә, күп нәрсәне әйтмиләр, чөнки ул беренче сыйныф. Вот икенче сыйныф, өченче сыйныф, дүртенче сыйныфта әйтәләр, все, бу уже харам. Ә не беренче сыйныфта әйтмәдегез? Чөнки бит әлеге килде генә, аңа әйтмиләр инде, әлбәттә. Шуның өчен Коръәндә дә булды вот Мәккә сүрәләре, булды тәү, булды Мәдинә сүрәләре. Аллаһ Тәгалә аерды. Мәккәдә Аллаһ Тәгалә әйтмәде, җәза бирәм дип. Ния? Әле генә киләләр дингә, әле генә. Ә менә Мәдинәгә күчкәч, Аллаһ Тәгалә әйтте, все, җәза. Кем үтәми, җәза. Кем баш тартмый, җәза. Бу булды кайчан? Берничә елдан соң гына. Шуның өчен бу мәсьәләдә, менә бу сыпыру мәсьәләсендә, моны инде аңларга кирәк. Әгәр дә көндән эшләсәгез, Ярар әйтсәгез, мин белмәдем. Гафу ителә? Гафу ителә. Алла Тәгалә гафу итәме? Итә, гафу итә. Ләкин бу кеше аны ишетеп тә көн дә дәвам итсә, ул вакытта сорау туа, ул нәрсә әйттели? То есть бу кешегә нәрсә әйтәләр? Мөгезсез сыер дип әйтәләр, нәрсә ул бара да бара, бара да бара. Сөннәт түгел ул уже, көн дә әгәр шуны эшләсә. Шуның өчен пәйгамбәрнең шундый эшләре бар. Шуның берсе Берсе шушы муенны сыпыру булса, икенчесе икенде алдындагы дүрт рәкәгать сөннәт. Аны пәйгамбәрбез сирәк кылды. Шуның өчен кайбер сахабә аны белмәде. Чөнки сахабәләр ул сезнең кебек менә әле сәгать бердә 2015 елдан башлап вәгазь сөйлибез. Ягъни э, русча Яратмаган, татарча тыңлыйм дигән кеше сәгать бердә вәгазь икәнен белә, шулай бит? Минем исемдә 2015 елда миңа әйтәләр, урыс телендә монда сөйләмә. Ул безнең тел түгел дип әйтәләр. Ул кешеләр хәзер ни өчендер юк. Сорау туа. Син если шулай телеңне яратсаң, нигә сәгать бердә килмисең? Синең өчен татарча сөйлим, специально сиңа сөйлим. Син кая? Күрәсез, ул кеше юк. Ул кешеләр юк, алар 2-3 кеше иде. Юклар алар. Безнең телне бозып, монда урыс телендә сөйләп, анда күкрәк киереп, юк, менә сөйлим, сөйлим татар телендә. Кемдер сөйли башкорт телендә, пожалуйста, но кая ул? Ихласлык дигән әйбер. Шуңа монда да шулай. Моны яхшы фикерләргә, яхшы аңларга бу э, кисәтү, чөнки кыямәттә Алла Тәгалә миннән сорыйчак беренче чиратта, син сөйләдеңме? Син аңлаттыңмы? Ни аңлатмадың? Син бит белдең. Халык белмәде, халык аңламады, халык савап дип җөгерде, ә гөнаһка батты дип сорау бирсәләр миңа, мин нәрсә әйтәм? Шул сәбәптән аны сөйлим, чөнки гыйлемне сөйләргә кирәк. Гыйлемне алгач, аны бирергә кирәк. Гыйлемнең зәкәте йөздән йөз. Вот алдың гыйлем, Ул 100% синдә. Син должен йөзен дә бирергә. Ә акчада бирәсең йөздән ике ярымны гына акчада. Ул да атала зәкәт дип. Шуның өчен икенде алдында дүрт рәкәт сөннәт укыла, сирәк. Нигә бөтен сәхабә белмәде? Чөнки бөтен кеше һәрвакыт килми. Вәт сәгать бердә кемнәр килә? Гел бер үк кешеләр килә. Кайбер кеше килә яртыга гына, кайбер кеше ике тулганда килә, чөнки фарыз башлана ике тулганда. Шуңа сәхабәләр шулай булдылар. Сәхабәләр булды, кем көндә йөри пәйгамбәрнең дәресенә, ә кем сирәк килә. Эше бар, гаиләсе бар, тиҗарәт бар, ерак яши. Ул сирәк килде. Шуңа кайбер сәхабә даже ишетмәде дә. Шуңа сорау туса, ә ния бөтен кеше аны белмәде? Чөнки бөтен кеше э, бер төрле гыйлем өйрәнмәде. Сахабәләр арасында э, төрле сахабәләр булды, сахабә муҗтаһидләр булды. Сахабәләр булды Асхабы Суффа дигән, аны укырга можете, интернетта бар, Википедиядә. Э, Асхабы Суффадан чыкты суфи сүзләре, суфилар. Суфизм сүзе чыкты. Бу да әйтәләр безнең 21 гасырның э, кагыйдәсе юк. Пәйгамбәр заманында бар я суфилар, суфи, асхабы суффа дип атала. Пәйгамбәр заманында булдылар, 300 кеше булды. Пәйгамбәрнең өй алдында э, көн һәм төн утырып, квартиралары булмады, өйләре булмады, чөнки аның бер генә фикере иде. Гыйлем өйрәнергә. Пока пәйгамбәр исән, гыйлемне алырга, алгач таратырга. Вот шундый фикерле булды 300 кеше. Калганнары килә, китә, килә, китә. Гаилә бар бит. Ашарга кирәк, эчәргә кирәк, дөресме? Дөрес. Син прав? Прав, пожалуйста. Бу кеше әйтә, гаилә потом, ризык потом. Миңа кирәк пәйгамбәрнең гыйлемен алырга, чөнки ул бер көн үләчәк, кирәк таратырга. Дөресме? Дөрес, прав, прав. Кем прав? Бөтен кеше прав. Шуның өчен бу сөннәт бар, күп кеше белмәсә дә. Гайри муаккәдә дип атала, икенде алдыннан дүрт рәкәгать сөннәт. Тик аермасы нәрсәдә? Беренче аермасы ул сирәк укыла, сирәк көндә укылмый, көндә укырга да ярамый аны. Ул сирәк пәйгамбәр укыды, значит без сирәк эшлибез. Пәйгамбәр сирәк сыпырды, без дә сирәк сыпырабыз. Кем көндә сыпыра, ул пәйгамбәрне уза. Все, узарга ярамый, ул бит пәйгамбәрне белеп эшләде бит. Шуңардан да беренче аермасы ул сирәк үтәлгән эш, икенче мәсьәлә ике рәкәгать укыганнан соң укыла әт-тәхият, салават, Һәм өченче, дүртенче рәкәгать әт-тәхият, салават. Вот шунда аермасы бар. Өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәтендә без укыйбыз әт-тәхият булды. Ә дүртенче рәкәгатьтә укыйбыз әт-тәхият һәм салават. Ә әгәр дә сирәк укылган намаз гайри муәккәдә булса, мәсәлән, икенде намазының сөннәт ул вакытта икенче рәкәгатьтән соң укыла һәм әт-тәхият һәм салават. Беренче рәкәгатьтә һәм әттәхият, һәм салават. Шушы ук кагыйдә кагыла дүрт рәкәгатьле тәхәҗҗүд намазына, тоже шулай ук э, ике, икене укыгач, әттәхият, салават. Һәм дүртенче рәкәгатьтә әттәхият һәм салават. Сүбхәнәкә, сүбхәнәкә укыла беренче рәкәгатьтә һәм өченче рәкәгатьтә. Шушы ук кагыйдә кагыла Духа намазына кем духа намазы укый, кем аны белә нәрсә ул духа намазы. Э, шулай ук дүрт рәкәгать укыса кеше Субханаканы укый. Бер рәкәгать, ике рәкәгать һәм әт-тәхият, салават. Өченче рәкәгатькә баса. Тагын Сөбханәкәне укый, и дәвам иткәч, дүртенче рәкәгатьтә тагын әттәхият салават. Шушы ук кагыйдә кагыла тәравих намазына. Күп кеше моны елына бер тапкыр укыгач, искә алмыйлар. Әттәхият укыйлар да, икенче рәкәгатьтә басар өченче рәкәгатькә. Болай булмый, чөнки бу гайри муәккәдә. Пәйгамбәр аны сирәк эшләде. Бу елына бер тапкыр булган намаз сирәк. 12 айда бер тапкыр укыла. 11 ай эчендә без укымыйбыз. Сирәк, сирәк намаз. Шуның өчен э, тәравихта да Сөбханәкәне укыйбыз. Ике рәкәт укыгач, әттәхия салатны укыйбыз. Баскач, тагын Сөбханәкә укыйбыз. Дәвам итәбез. Тагын әттәхият, тагын салат. Бу атала гайри муәккәдә дип атала. Төшендегез? Сәлам бирмәйсең, получается, инде. Сәлам, сәлам бирмибез. Әйе. Өченче рәкәгатькә басасың да. Әйе. Өченче рәкәгатькә баскач, как будто яңа намаз башлаган кебек, Сөбханәкәне укыйбыз. Только ният юк һәм тәкбир юк. Но Сөбханәкә укыйбыз, Әгъузу билла әйтәбез, Фатиха укыйбыз, э, өстәмә сүрә укыйбыз. Шулай өченче, дүртенче рәкәгать һәм намаз тәмам. Шулай ук, а? Өстәмә намазлар да шулай. Әгәр дүрт рәкәгать булса, дүрт рәкәгать. Әй, ну, получается, анда полностью Теге өченче рәкәгатьтә, дүртенче рәкәгатьтә дә өстәмә нине укырга кирәк булачак. Сүрәме? Әйе. Ике рәкәгать саен Сүбхәнәкәне укыйбыз инде. Әйе. Ике рәкәгать укыйбыз. Әйе. Шуннан соң тагын өченчегә баскач тагын нине укыйбыз. Әйе. Әйе. Әттәхият укып ике рәкәгать салават әйтеп ябабызмы намазны? Салават әйтәбез. Басабыз өченче рәкәгатькә. Әйе, әйе. Бу шундый кагыйдә. Әлбәттә, мәҗбүри. Фатихадан соң һәрвакыт сүрә укыйбыз. Нинди намаз булса да. Искәртмә укымабыз өченче, дүртенче рәкәгатьтә фарызларда укымыйбыз. Аларда укылмый. Хәзрәт, без бит инде имамга менә безнең килә бит, Коръән хафиз килә бит, үткән. Әйе. Әйе. Без аларга оеп укыгач. Барыбер Сүбхәнәкәне укыйсыз? Әйтергә кирәк Сүбхәнәкәне. Әйе. Калганнарын танымыйбыз аны. Сүбхәнәкәне укыйбыз. Сүбхәнәкә укыгач, Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим дип әйтәбез. Бүтән укымыйбыз. Бисмилла укымыйбыз. Фатиханы укыйбыз. Юк. Укымыйбыз. Укыйбыз Сүбхәнәкә. Имам укый үзе. Укыйбыз Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Все бетте. Не укыйбыз, чөнки Сүбхәнәкә ул дога. Доганы имам да укый, арттагы кеше дә укый, ул дога. Ни өчен Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим укыйбыз? Чөнки ул да дога. Бисмилла не укымыйбыз? Чөнки имам аны укыды бер үзе. Бу җитте. Арттагы кеше аны кабатлый алмый. Ние? Чөнки бисмилла галимнәрнең фикере буенча ул э, беренче аят. Кем имамның артына баса, имам кыраат укыган вакытта арттагы кеше кыраат укый алмый. Кем әйтте? Пәйгамбәр әйтте. Ничек, ничек э, хәдис звучит? Татарча ничек була? Яңгырый. Хәдис шулай. Кыраатул имам, кыраатул мәъмун. Э, имамның кырааты, ул җәмәгатьнең кыраатыдыр дип әйтте пәйгамбәр. Имамның кырааты, кыраатны аңлыйсыз? Имамның укуы. Сызык, ул җәмәгатьнең укуыдыр. Шундый хәдис. Имамның укуы, ул җәмәгатьнең укуыдыр. Нәрсә әйтәсе килә пәйгамбәр? Что если имам укыса, җәмәгать укымый. Шушы хәдискә буйсынды Абу Ханифа. Кайбер кеше әйтә Абу Ханифа, Абу Ханифа. Сез аңа буйсынасыз. Юк, без буйсынабыз Абу Ханифага түгел. Кемгә буйсынабыз? Пәйгамбәргә. Пәйгамбәр шулай әйткән. Кем ышанмый, алыгыз 11 многотомник анда язылган, Имам Бухари хәдисендә. Многотомник 11 штук менә шундый. Кемнең хәле бар укырга? Безнең рус телендә тәрҗемәләр һаман да бик юк ул китапларның. Безнең э, мин күргәнчә урыс телендә ике, ике многотомник бар. Ике. Ә ул менә 11 шундый. Еще аның бар э, нәрсәләре. Аңлатмалары, шәрх дип атала, шәрх. Шуңа пәйгамбәр әйтте шулай, без шуңа иярдек. Ә кем укый имамның артында Фатиханы? Ул ялгыш эшлиме? Ялгыш эшләми, чөнки имам Шафи'i әйтте, имам укыса да, җәмәгать укырга тиештер дип әйтте. Каян алды ул аны? Башыннан алдымы? Юк, хәдискә буйсынды. Нинди хәдис? Пәйгамбәр нәрсә диде? Кемнең намазда Фатихасы юк, шуның намазы да юк. Җәмәгать Фатиха укымаса нәрсә дигән сүз? Намаз юк дигән сүз. Шуны алды э, фундамент иттереп кем? Имам Шафи'i. Шуңа кем Имам Шафи'га буйсына, мин Имам Шафи'i мәзхәбенә дип әйтә, ул аңа буйсынып, ул шушы имамга иярә. Кем әйтә, мин Әбу Ханифәгә буйсындым, ул аңа иярә. Кем инде әйтә, мин иярмим Әбу Ханифәгә дә, иярмим Имам Шафи'га да иярмим дисә, ул вакытта харап була. Чөнки Коръәндә әйтә, э, кыямәт көнендә имамнар белән чакырылырсыз дип әйтә Коръәндә, имамнар белән. Бу нәрсәне аңлата? Что һәрбер кеше бер үзе отчетка барам выборга дип булмый. Кыямәттә отчет була ничек? Толпа, толпа. Җәмәгать, җәмәгать. Нәрсәне аңлата бу, что кеше бер кайчан да берүзе була алмый. Ул һәрвакыт буйсыначак кемгә? Көтүчегә. Шуңа кем әйтә, миңа Әбу Ханифә кирәкми, Имам Шәфигый кирәкми дип әйтә, ул ул буйсына кемгә? Шундый ук алып баручы җитәкчегә. Андый җитәкчеләр тоже булды. 15 э, гасыр кешеләре. Исемнәрен әйтмим, чтобы сез аны ятламагыз, ятламагы, ятламас өчен әйтмим. Чөнки ул болай да минсез дә бик күп реклама интернетта бар. Һәрбер сайтта, һәрбер һәрбер э, интернетның челтәрендә гел аларның исемнәре специально прямо прямо зомбирует шушы исемнәр белән. Алар өчәү генә, күп түгел. Шулай менә икенде хакында шушы мәсьәлә. Кем тәхәҗҗүдкә торса да, дүрт рәкәгать тәхәҗҗүд намазын укыйм дисә, дүрт рәкәгать. Шулай ук шушы кагыйдәгә буйсына. Сөбханәкәне укыды, ике рәкәгатьне укыды, әттәхият салаватны укыды, баса өченче рәкәгатькә укый тагын сөбханәкә и дәвам итә шулай. Дүрт рәкәгать укырга теләсә. Кем теләсә алты рәкәгать укырга теләсә, Ярыймы? Ярый, не ярамый. Ул бит нәфил. Нәфил нәрсәне аңлата? Теләсәң үтә, теләмәсәң үтәмә. Мәҗбүри түгел. Ничек укый? Субханәкә укыды, ике рәкәгать укый. Әт-тәхият, салават. Өченче рәкәгатькә басты, Субханәкәне укый, ике рәкәгать укыды. Тагын әт-тәхият белән салават. Басты бишенче рәкәгать, бишенче рәкәгатькә. Тагын Субханәкәне укый, Э, ике рәкәгатьне укыды, итога булды алты рәкәгать. Һәм алты сөп, э, өч сөбханәкәне укыды, получается. И өч урында да әттәхият салават, әттәхият салават. Алтынчы, алтынчы укып беткәч, тагын әттәхият салават. Алты рәкәгать булды тулысынча. Ярыймы? Ярый, не ярамый. Абу Ханифа алтыны әйткән, Имам Шафигый сигезне дә ярый дип әйткән. Ният кылдың бер тапкыр и сигез рәкәгать җибәрәсең намаз. Ләкин Субханәкә һәрвакыт укыла э, ике рәкәгать саен. Чөнки бу нәрсә дип атала? Гайри муаккәдә. Бу шундый э, фикх кагыйдәсе. Тагы нинди сорауларыгыз бар? Асыр намазының сөннәте. Фарыздан соң. Фарыздан соң укылмый. Укылмый. Фарзда фарзда укылмый. Әйе. Асыр намазы. Фарыздан соң намаз укылмый. Алдан сөннәт укылмый. Алдан ярый, әйе. Шуңа иртәнге намазның фарызыннан соң да Икенде намазының фарызыннан соң да намаз укылмый. Кем иртәнге намазның фарызын укыды, а сөннәтне укыйм әле, все булмый. Юк, а вот алдын аср намазының нияте нинди була? Э, икенде намазының сөннәтенекеме? Әй. Әгәр карасак кагыйдәләргә, Кагыйдәдә нәрсә әйтә? Нәфил намазларында, нәрсә ул нәфил намазы? Ул иртәнге намазында, иртәнге намаздан тыш, өйлә, икенде, ахшам, ястүдән тыш булган намазлар барысы нәфил дип атала. Ягъни духа намазы, Ишрак намазы, тәхиятул мәсҗид намазы, әйе әвәбин намазы, тәхәҗҗүд намазы, сәфәр намазы, истигъфар намазы. Үткән вакытта кояш безнең тотылды ай белән хауф, кусуф. Хәзер яңгыр кирәк, истиска намазы. И кем өйләнергә кияүгә чыгарга тели, намаз укый, хаҗәт укый һәм тәсбих намазы. Болар укыган вакытта ният мәҗбүри түгел. Чөнки нәфел намазы белән фарыз намазы арасында бер аерма бар. Ният билгелән, билгеләнә фарызларда. Фарыз дип әйтәм, фарыз намазны түгел, ә фарыз вакытны. Иртәгә намазның вакытында ике намаз укыла. Берсе сөннәт, берсе фарыз. Шушы фарызның хакында әйткәндә ният әйтергә кирәк. Ә сөннәткә килгәндә ният әйтү мәҗбүри түгел, чөнки болай да билгеле, син укыйсың иртәнге намазның сөннәтен. Болай да билгеле. Шуның өчен монда ният бер яклап караганда мәҗбүри түгел. Ләкин ният барыбер әйтәбез. Э, ни сәбәптән? Чөнки пәйгамбәрнең беренче хәдисе иннәмәл әмәлү бинният, һәр эш нияткә бәйле. Шуңа без тырышабыз ният кылырга намазда да, сәфәрдә дә, э, дәрес укыганда да, Уразага торганда да, уразаны тәмамлаганда да, аннары өйләнгәндә дә ният кылабыз, наверное. Мин кылам, сезне белмим. Э, бала тапканда тоже ният кыла хатын-кыз. Шулай бит? Ният кылдым. Синең залың өчен бала табырга. Түгел анда, залетело. Извини, түгел. Нәрсә әйтә? Ният кылдым. Э, Пәйгамбәрнең өммәтен арттырырга. Һәм дә нәрсә эшли? Мөхәббәт, ният аермасы мөселманның урам кешесенә нинди инде? Нинди аермасы? Ният кыла. Урам кешесе ул әйтә, әйдә миндә шәһвәт бар, хатын йоклыйбыз. Ә мөселман кеше әйтә, әйдә хатын, ният кылабыз, тәһарәт алабыз һәм дә э, мөхәббәт белән шөгыльләнәбез. Ният бу иң мөһим мәсьәлә. Шуңа бу э, намаз хакында да ният кылабыз нинди, икене дә. Икененең сөннәте дип әйтәбез, кыскача. Ният кылдым икене сөннәт үтәмәккә, Аллаһу әкбәр. Бу ният хакында безнең көньяк, әйе, көньяк ягыннан бөек галим имам Раббани бүгенге көндә аның тәрҗемәләре күп китапларының. Инде белергә кирәк ул кешене сезгә. Мин аның хакында вәгазьләр дә кулландым еш кына. Аның исемен белергә кирәк. Чөнки кыямәттә болар барысы кирәк булачак. Кыямәттә сорыйчаклар, таныдыңмы бу кешене, бу кешене дип сорыйчаклар. Бәлки коткарыр. Хотя бы җөмлә, әйе, таныдым. Хотя бы. Бәл, бәлки намазлар буштыр, бәлки ураза буштыр, э, бәлки хаҗ Умра буштыр. Буш дигән әйт, әйтәм ноль. Бәлки шулайдыр, кем белә. Без бит күрмибез, язылганмы анда, сөртелгәнме. Шуңа боларны белергә кирәк. Ә менә Имам Раббани нәрсә әйтә? Э, ният хакында әйтә, телдән әүвәл, телдән әүвәл йөрәкне ниятләндерә кирәк дип әйтә. Чөнки кайбер кеше бик игътибар итә теленә. Астафла, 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 бисмиллахир ният кылдым, иртәнге намазын сөннәт Мәккә, ошбу изге мәчеттә, изге көндә, җомга көнендә, илмен кылар тарафына, илм шул имага, халисен ятали, Аллаһу акбар, шундый зур ният. Уйла, уйлыйсыз, шайтан ул вакытта кырда юкмыни? Бар. Ничек юк? Тәһарәтсез кеше кергәндә, аның җилкәсенә утырып шайтан керә мәчеткә. Ишек Ачык булса да, берүзе керәлми. Аңа э, мәгънәви киртә бар. Мәгънәви киртәне аңлыйсызмы нәрсә ул? Мәгънәви киртә. Кем аңлый мин нәрсә сөйләгәнне? А? Духовный занавес. Духовный, мәгънәви, духовный. Бу сүзне күп кеше белми инде, шуңа без харап хәлдә яшибез. Чөнки күп кеше игътибар итә матди дөньяга. Матди нәрсә ул? Материальный. Тел материальный, ишек материальный. Ә мин әйтәм, мәгънәви. Ишек, мәгънәви. Нинди ишек? Духовный ишек. Шайтан керә алмый. Ничек алмый? Ишек ачык бит. Ха. Физический ишек ачык, мәгънәви ишек ябык. Ничек аны ачырга? Вот бер тәгәрәс кеше килә, миңа укытырга мәрхүмнәргә. Все, ишекне ул ачты, даже җимерде. Мәгънәви ишекне. Шайтан утырды, җилкәсенә керде. Теге кеше бит инде Коръән укытты, чыгып китте. Шайтан чыгып киттеме? Юк, чыгып китмәде, ул монда калды. Все, доступ бит разрешен. Ачылды ишек. Но без аны күрмибез. Но за намазда без аны сизәбез. Ният кыла бит инде безнең. На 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 Йөзләнеп кыйбла тарафына ошбу изге мәчеттә на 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 и шул вакытта шайтан бер кеше аркылы терсәге белән былай иттереп. И бу нәрсә әйтә? Аллаһу Акбар. Нәрсә әйтте? Нәрсә әйтте? Былай әйтте бит. Значит, нәрсә уйлады? Все, ният бармы? Ният юк. Все, ният юк. И намаз укый. Субханака, Фатиха, Ихлас, Фәләк, Нас. Намаз булмады, чөнки ният юк. Беренче фарыз юк. Икенче фарыз бар, кыям, әй, басып тора дөрес. Кыраат укый бит, бар әй. Рукуг бармы? Бар. Сәҗдә бармы? Бар. Дөрес. Но беренче фарыз бит юк. Нинди беренче фарыз? Ният. Ният бит юк. Чөнки бит теге терсәк белән бирде бит, теге шайтан күршесе аркылы. И ул шулай ният кылганда, мә Все, ният бозылды. Тел, тел, тел дәвам итә ният кылырга. Йөрәгендә ният нинди? Эй, утын арбасы. Все бетте, ният юк. Аллаһу әкбәр. Все. Шуңа имам Раббани әйтә, ният кылганда, ди, беренче моны карагыз, ди. Шуңа кара кирәк. Ялгыш берсе төртте, я аяк чеметте, кем белә, менә аяк оеды. Син телисеңме, теләмисеңме, синең бөтен фикерең кайда? Аякта. Син хоть әллә нинди фикерләр анда, нет, все, дөньяны ташладым, акчаны ташладым, тиҗарәтне кырыйга куйдым, хатынны кырыйга куйдым. Так, все, ният кылдым э, намазга. Но бит монда бит, ах, аяк, аяк оеган. Монда. Ә монда нәрсә? Астафла, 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 бисмилла, ният кылдым. Әй, тел бит сөйли, но бит йөрәктә бит ният юк. Йөрәктә ай, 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 кан китте аяк. Ай, ух. Ах, картлык. Все, аяк оеды. Йөрәк әйтә. И шул вакытта бит инде кул автоматик күтәрелә. Аллаһу акбар. Субханак Аллаһу бихамдика ва барак ла иляха гайрук. Намаз башланмады бит. Кая укыйсың? Намаз башланмады. То есть берәү утырды машинага. И скоростьны күчерә. Ачкычны бит тыкмадың бит. И әни, әни машина бармый. Ачкычны тык. Бу беренче фарыз, ачкычны тыгарга. Шулай бит. Намазда шулай. Беренче фарыз ният. Ә ният кая? Ният бозылды уже. Потому что теге төртте, аяк чәнчеде. Я, я башка бер сәбәп килә, анда белмим. Я тәрзә шыбырдый. Я үткән вәгазьдә булды. Намаз башланганда гына пиу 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 берәүнең сигналы эшли. Все, бөтен фикер китте анда. Кем тиде минем машинага? Ният бозылмадымыни? Бозылды. Әгәр дә тота алсаң күңелеңне, кем машинага тиде? Сигнализация кычкыра. Все, ният юк. Шуңа менә бу ният бик шундый сак мәсьәлә, ният. Шуңа кирәк гади ният. Ният кылдым икеннең сөннәтен үтәмәккә. Аллаһу әкбәр. Ният кылдым иртәнге намазның фарызын үтәргә, уйдым имамга. Аллаһу әкбәр. Кыйблага юнәлдең, естественно, кыйблага юнәлдең. Әнә әйтмәсен дә була. И так-то понятно, син кыйблага юнәлдең мәчеттә, иртәнге намазда. Әйе, шуңа иртәнге намазның фарызын ниятләдем, уйдым имамга. Аллаһу әкбәр. Дальше уже фикер килсә дә, ничего страшного, потому что беренче фарыз үтәлде, ният булды. Ә инде нияттән мәхрүм булсак, ул вакытта харап. Анда кайбер кеше теге укый, ишетелә, теге кырда басып тора кайбер кеше. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Шәп укый, конечно. Только намаз башланганда шулай әйттергән. Мин күргәнне сөйлим. Берәү ялгыш, ялгыш төрткән инде, кем белә аны, ялгыш. Специально төртмисең бит инде күршегә теге терсәк белән. И теге бит инде шулай мин күргән әйтәм, иттерде. И укый потом. Вроде ихласлы кеше, вроде дөрес укый, матур укый. Только нияте булды микән соң? Шулай иттереп теге мимика, шулай теге жест. Ул бит аңа отреагировал, иначе бит шулай иттермәс, ул шулай торыр. Ә монда борылып карады, шулай башын селкеде, типа, типа, что ты делаешь? Төртте бит инде терсәге белән, ничектер, ялгышмы, шайтанмы, кем белә аны, Аллаһ кына белә. Вот шулай. Башка нинди сорауларыгыз бар? Якшәмбе, әйе. Хәзрәт, менә без бит инде дүрт рәкәгать фарызны, дүрт рәкәгать сөннәтне, тәүге сөннәт фарызны, ну, менә өченче рәкәгать алдыннан мине Субханаканы укымадык бит, укымыйча үткәрдем мин. Дөрес булмый инде. Дөрес сорау. Сорау дөрес. Сорау дөрес. Монда уже кайтабыз гыйлемнең нигезенә. Намазда бар фарыз элементлар, бар мәҗбүри ваҗиб элементлар, бар сөннәт элементлар. Шуның өчен сөннәт булганы ул сөбханәкә уку. Димәк, кем сөбханәкәне укымады, ул сөннәтне ташлады. Но фарыз бит үтәлде, басып торды, э, Коръән укыды, руку кылды, сәҗдә кылды, әттәхиттә утырып торды. Ваҗибны үтәде, фараздан э, нинди ваҗиб? Фатиханы укыды, Фатихадан соң өстәмә сүрә укыды, аннары әттәхиятне укыды, утырды, басты. Ваҗиб галочка, фарыз галочка, сөннәт минус. Намаз бозылдымы? Юк. Кем сөннәтне ташлый, намаз бозылмый. Чөнки бу нәрсәгә охшаган? Икмәк пешерәбез. Нәрсә кирәк? Дүрт фарыз. Э, тоз, он, су һәм дә калмак. Чүпрә. Чүпрә булсын. Берсен төшереп калдырсак, ипи булмый. Тоз алдык, он алдык, чүпрә алдык, су алмадык. Салдык чиләккә, әшмешә киләбез, тыктык, э, пичкә көтәбез бит инде ипи юк. Ние? Бер фарыз төшеп калды. Хәзер икенче мәсьәлә. Дүрт фарызны үтәдек. Э, су салдык, тоз салдык, он салдык, чүпрә салдык, бутадык, камыр булды. Тыктык. Эх, искә төште, шикәр салмадык. Ипи буламы? Була. Шуның өчен бу сөбханәкә уку ул шикәр кебек өстән теге посыпушка. Сөбханәкә уку Сөбхана раббил әгълә, Сөбхана раббил азим, өч тапкыр, дүрт тапкыр, биш тапкыр. Кемдер җидене әйтмәне, алтыны әйткән. Ул вакытта бу ялгышлык намазга бозыламы? Бозылмый. Чөнки болар сөннәт эшләр. Болар сөннәт. Шуңа приоритет э, мөселман кеше белергә тиеш, нәрсә ул фарыз, нәрсә ул ваҗиб, нәрсә ул сөннәт. Әгәр кеше аны белмәсә, э, дөньядагы кебек. Менә дөньяда кем фарызны белмичә яши? Кеше, кешенең кесәсенә акча булса, ул беренче чиратта нәрсә алырга тиеш? Фарыз, нәрсә ул фарыз? Ит һәм дә икмәк. Шулай бит? Бу фарыз. Икенче чиратта ваҗиб. Ваҗиб нәрсә? Чәй. Булсын чәй дә. Чәйсез тоже кыен. Кем өйрәнгән? Ваҗиб ул чәй. Өченче сөннәткә кала туңдырма. Мороженое. Кем бу кагыйдәне белми, нәрсә эшли ул? Акча бар, гуляем. Әйдә, туңдырма ашыйбыз, рәхәтләнеп туңдырма ашый. Ах, тәмле. Әйдә, ашыйбыз э, э, попкорн, чипсы. Әйдә, ашый. Все, бер сәгатьтән соң корсак буш, әйтә, так, ит ашасы килә бит, мин бит ир кеше, шулпа кирәк, чәй кирәк. Ә, акча бетте. То есть ул нәрсә эшләде? Приоритетны бутады. Сөннәттән башлады, ә фарыз ваҗибка акча бит калмады. Шуңа бу приоритет эшли һәм намазда, һәм урамда. Бу приоритет. Башта мәҗбүри, потом менее мәҗбүри, потом теләсәң эшлә, теләмәсәң эшләмә. Шуңа бу вакыт мәсьәләсендә дә шулай, э, дөнья мәсьәләсендә дә, акча мәсьәләсендә, ризык мәсьәләсендә, вакыт тоже шулай. Вот вакыт бар, нәрсә эшләргә кирәк? Фарызны. Ну, безнең инде ул монда кайчан керә белмим. Чөнки без башта баланы кая кертәбез? Садикка. Шулай бит? И 11 ел буе мәктәпкә. Потом гына ислам динен өйрәтәбез уже үскәч, 18 яшьтә. И ул нәрсә әйтә безгә? Мои предки пришли. Вот, потом ахырдан фарыз. Вот башта фарыз өйрәтергә кирәк. Садик, садикка алып бармагыз димим. Үзегез өйрәтегез. Вот 5 яшь тулды, әйдә, нәрсә ул намаз, нәрсә ул тәһарәт. Мәктәпкә бара, кайткач әйтәсең, өй эшләрен эшләрсең, давай башта шуны укы. 5 минут хотя бы укы, да? Хотя бы 5 минут укы. Давай, нәрсә ул тәһарәт, нәрсә ул фәрештә, укы, хотя бы 5 минут укы. Потом 18 яшь тулгач әйтсәң, так, кызым, улым, хәзер фарызны укыйбыз. Нәрсә булды бу? Кирле күчә булды. Шуңа менә боларны кайчан без аңлыйбыз, шунда безнең акча белән дә дөрес була, вакыт белән дөрес була, ризык белән, намаз белән, гомер белән. Рабби гыфир вархам та хайр рахимин, ихдина сират аль-мустаким би рахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар.